أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hürmetli huzur tıbı tamaşaçılarım. Efirda imamdan soru tapşırığı, hamin elbette sizden kelip erişken sorularga studiyamızda imamlarımız, hazretlerimiz bilen cevap tabi turgan tapşırıqdır. İnşallah sorularınız bolsa, elbette alanı yollay alasız. Elbette Müslüman kişisi bir qaşanda ilim aluda, bir qaşanda özünün dini bilen kızısınıdan baş tartırga tiyiş түгел, туктап калырга тиеш түгел. Шуңа күрә безнең дә сезнең шушы изге эшегездә өлешебез керсә, без дә бик шат булырбыз, иншалла. Һәм инде әлбәттә бүгенге тапшыруга килгәндә, әлхәмдүлилләh, бүген бездә кунакта тапшыруыбызның еш кунагы Инсаф хәзрәт Ибатуллин, үзебезнең дин ислам мәчетенең имам хатибы. Инсаф хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Hürmetli dinler kardeş, hürmetli tamaşaçılar. İndi Allah Subhanahu taala şuşa jiyolarыбызны хайырлы кылсын. Амин. Хайырлы файдалар, хайырлы гыйлемнәр алып, тормышыбызга файдалы булган мәгълүматлар, гыйлемнәр алып, инде үткәреп җибәргә Аллаһтан насыйп этсен. Аллаһ Раббыбызга иң беренче мактауларыбызны җиткерик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям саламнарыбызны әйтик. Инде Аллаһ таала безгә теләшешләр биреп, инде башларыбызга зиһин биреп, хайырлы гыйлемнәр бирсен. Амин. Амин шулай булсын. Хәзрәт, бүген безнең сөйләшү бик матур темага, әлхәмдүлилләh, никах, туй мәсьәләләренә багышлана. Шуңа күрә инде менә үзебезнең тамашачыларыбыздан килеп ирешкән сорауларга күчкәнче, гомумән нәрсә ул никах, аның әһәмияте, теге тормышыбыздагы урыны. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулилләh, Аллаһ Субхаһу таала Куръан-ы Кәримдә безгә әйтә: "Мин сезне яраттым, ирхам хатын заты" итеп ди. Һәм инде шушы парлы булып яратылуның хикмәте, чыннан да Аллаһ Субхаһу таала безгә шушы дөньялыктагы булган бәхетне, Аллаһның нигъмәтләрен шушы парлы булып яшәүдән күбесен ача. Һәм инде Аллаһ Субхаһу таала безгә шушы парлы булып бер-беребезне тапканнан соң, бер-беребезгә пар дип инде ир хатын дип үзебезгә тапканнан соң, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәм инде Раббыбыз Аллаһ Субхаһу таала безгә нәрсә ди? Арагызда килешү төзеп, ягъни бер-берегезгә вәгъдәләр биреп, Аллаһ каршында яхшы ир булам, яхшы хатын булам дип, бер-берегез арасында Аллаһ каршында килешү төзеп, никахлашыгыз иде. Һәм инде чыннан да никахлашып яшәү ул тормышның бер зур бер нигъмәте, зур бер бәхете, һәм тормышның бер матурлыгы дип әйтергә кирәк, чөнки менә без беләбез, гаилә курып яшәүнең сынаулы яклары да күп, сабыр итәргә дә кирәк, кайдадыр үзеңне тәрбияләргә дә кирәк, ул бер төрле тигез генә, матур гына бармаса да, әмма ләкин без беләбез, никахлы булып яшәүнең бик зур рәхәтлекләре дип әйтикме, нигъмәтләре бик күптер. Беренчедән, синең яныңда һәр вакыт тормыш иптәшең була. Ягъни менә бу татарларда әйтелгән тормыш иптәшең. Ягъни син тормыш иткән вакытыңда, авыр вакытыңда да, җиңел вакытыңда да, рәхәт вакытта да, шатлык кичергән вакытта да гел синең белән кем була? Тормыш иптәшең. Тормыш иткән вакытта бергә матур итеп, хәерле гомер кичерә торган кешең була. Бу чыннан да дөньяның бер рәхәте, дөньяның бер нигъмәте, мәсәлән, туган дигән кеше, якын дигән кеше, ул бит бер вакытта гына булырга мөмкин, бер шатлыкны гына бүлешә. Тегесе бер вакытта гына булырга мөмкин. Әмма ләкин ирдә, хатында ул безнең белән һәр вакыт янәшә. Шуңа күрә матур вакытта бергәләшеп сөенәбез, кайдадыр бергәләшеп тәрбияләнәбез. Һәм инде чыннан да ир һәм хатын заты булып яратылып, никахлашып тору, ул Аллаһның бер рәхмәте, бер Аллаһның бер нигъмәте. Шуңа күрә без инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Ан-никаху суннати", ягъни безнең шушы никахлашып яшәүбез, никахлы булабыз, ир һәм хатын булабыз, гаилә корабыз, ул безнең динебезнең бер кануны. Сөннәте дигәч, теге гади генә бер сөннәт дип кенә түгел, ул динебезнең бер тәртибе, бер кануны, тормышның яшәү рәвеше дип кабул итәргә кирәк. Һәм инде чыннан да алга таба дәвам итеп әйтсәк, бергә булып яшәү, бергә авыр вакытта да, җиңел вакытта да бергә булып булса, икенче олуг бер нигъмәтләреннән берсе, шушы гаиләдә балалар үстереп, балаларыңны тәрбияләп, шушы балаларның уңышларына, аларның үскәннәренә, шушы балаларның булуына сөенеп, аларның рәхәтен күрәсең. Шулай бит, мәсәлән, бу чыннан да балалар булган кеше, балалар үстергән вакытта сөенәсең, аларның бер ризык капса да. Шулай бит, ризыкларын кап, кәк итеп тышка чыксалар да сөенәсең. Бу чыннан да тормышның бер рәхәте, нигъмәте икән. Инде бу күп төрледер. Монда инде саны китсәң, шушы гаилә курып матур итеп яшәүдә инде Аллаһның рәхмәтләре күп ачыладыр.
Әмма ләкин без инде бераз кайтарсак дин ягыннан. Мин әйтәсем килә, никах ул ир белән хатынның дөньялыгында, ахиратында бәхетле итәрдәй кеше белән яшәү дип әйтәр идем. Ягъни дөньялыгын бәхетле итү нәрсәдән тора? Ул гади генә матди берләрдән тора. Аны инде без дә теге кире кагалмыйбыз. Шулай бит ашасак тамак туя, өскә кием кисәк рәхәт була, яшәгән җиребез матур, уңайлы булса рәхәт була. Шуңа күрә инде без иң беренче чиратта ир һәм хатын бер-берсен дөньялыгын бәхетле итүне инде тырышырга тиеш. Ягъни менә монда керә инде вакытында кәсеп итеп үзеңә, гаиләңә, үзеңне тәэмин итү, ризык булсынмы, кием булсынмы, шулай бит инде. Икенче яктан карасак, шулай ир хатынына инде ризык табучы дип әйтсәк, инде хатын шул ризыкны тәэмин итеп, бирүче, шуннан бит кичкенә генә әйберләрдән ям табып, шушы кичкенә әйберләрдән рәхәт табып, шулай бит нигъмәтен Аллаһның күреп, инде бер-беребезне дөньялыкта бәхетле итүдер. Һәм дә инде икенчесе ахиратта да бәхетле итәргә без бер-беребезне тырышырга тиеш. Ягъни бу нәрсә, мәсәлән, без бер-беребезне изгелек эшләүдә, яхшылык эшләүдә ярдәмче булырга тиеш. Ягъни аларга, мәсәлән, тормыш иткән вакытта ир хатынына, хаты иренә Аллаһка якынайырга, булышырга тиеш. Аллаһтан ерагайырга булышырга тиеш түгел. Шулай бит теге монда инде гади генә әйткәндә, гөнаһ кылса дип әйтик, шулай бит инде аны гөнаһыннан булышырга ярдәм ит, шулай бит. Мәсәлән, без инде монда әгәр дә инде теге түгәләрәк килсәк, шулай бит. Әгәр дә хатыныңның каядыр ачуы чыккан икән, тагын да ачуын чыгарма инде. Шулай бит, аны гөнаһка батырма. Ул хәзер инде аңламыйча, белмичә, теләсә нәрсә әйтеп ташлар, теләсә нәрсә эшләр, шулай бит инде. Без бит адәм баласы, ялгышучан, шулай бит шайтан керә арага, шулай бит ир белән хатын арасына шайтандай аерым керермен ди бит, шулай бит. Инде мондай кешеләр арасында бер хәл, ир белән хатын арасына аерым керер ди шайтан. Шуңа күрә или киресенчә, шулай бит. Ирең инде кайдадыр хәтта ялгышырак эшләсә, хәтта хаталанып китсә, сен инде ачуын чыгарма, һаман да яңадан да үзеңнән яки да маса ярагайтырга, яки гөнаһка батырга инде юл куйма, киресенчә кайдадыр сабырлык күрсәт. Һәм инде чыннан да ир белән хатын ул инде бер-берсен дөньялыкларында да, ахиратларында да бәхетле итүче кешеләр булырга тиеш. Һәм инде чыннан да менә әти-әни хакы дигән әйбер бар. Әти-әни безне үстерә, тәрбияли. Әмма ләкин бит әти-әни гел безнең белән түгел. Әти-әни тормыш иткән вакытта алар безне теге кош баласы кебек өчереп җибәрәләр. Алар инде иртәрәк дөнья куярга мөмкиннәр. Алар бит без белән һәр вакыт түгел. Яки да маса дус туганның үзенең тормышы, үзенең юлы. Шулай ук алар да гел теге без әйтмибез, алардан без ерак булабыз. Юк, һәр кешенең бит үз тормышы, инде без гаиләләребез белән шушы никахлашып, матур итеп, бер-беребезне дөньялыкта һәм ахиратта бәхетле итә алабыз икән, инде бу Аллаһның рәхмәтенә ирештек. Шушы никах аша без Аллаһның күп кенә нигъмәтләренә ирештек дип әйтә алабыз. Һәм шушы урында бик кызыклы бер хадисне искә төшереп, һәм инде җиткереп китәсем килә инде тамашачыларыбызга. Кыямәт көнендә берәүне китерерләр хисабына. Һәм хисабын кылырлар, хисабы моның уңышлы булыр. Хисап дигәч, кешенең инде гамәлләрен карыйлар, шулай бит инде укыган намазларын, кылган изгелекләрен иманыннан башлап шулай бит. Бу бәндә Аллаһ каршында уңышка ирешкән. Ягъни җәннәтле булды дип әйтик, шулай бит җәннәтле булды. Җәннәт капка төбенә килеп басырды. Җәннәтнең ишегенә килеп басыр. Һәм шул вакытны әйтер, фәрештәләрдән әйтер, кир җәннәтле булдың. Ләкин юк дияр. Юк дияр, нәрсәгә дияр? Минем тормыш иткән вакытта, авыр вакытта да, җиңел вакытта да минем белән булган дустым бар иде ди. Ул каяны күрмим ди. Я Раббым ди, инде минем җәннәтем җәннәт булмас, шушы дустымны күрмәсәм ди. Ул минем белән булмаса ди. Һәм инде шушы дустын карарлар, ул дустының әле гади генә әйткәндә аз гына кимчелекләре бар. Әле аз гына теге чистартырга кирәк дип әйтик миндә. Яки Аллаһ каршында әле хисабы бик җиңел булмаган. Һәм инде карарлар, әйтерләр, шушы дусты изге юлда булды, аны хисабы яхшы булды. Һәм инде шушы яхшы дусты өчен инде кимчелекләре булган дустының да гөнаһларын кичерегез. Бу моңа шафагатчы булды. Ягъни шафагатчы дигән сүз Аллаһтан кичерү сорады шушы бәндә өчен. Ягъни аны да җәннәтле итегез дияр. Һәм инде кайбер китапларда шушы хадисне китерәләр. Кайсы урында? Никах урынында. Ягъни иң тормыш иткән вакытта ир һәм хатын ул иң якын дус. Ягъни шундай бер мәкаль дә бар бит теге
бар да үзебезнекеләр теге әтиеңнән кала, әниеңнән кала дип әйтте ди. Шулай бит шундый Хуҗа Насретдиннең бер мәсәле, кан туган булмасалар да, менә ир белән хатын алар кан туган түгел, нәсел туганы да булмаска мөмкиндер. Әмма ләкин алар иң якын кешеләр. Алар иң якын дуслар, тормыш иткән вакытта, менә без шуңа күрә әйтәсебез килә, бер-беребезгә иң якын дус булыйк. Ягъни дус булыйк. Шушы дөньялыгыбызда да, ахиратыбызда да терәк булыйк. Ягъни менә безнең әби-бабалар әйтәдер бит, бер-берегезгә гомерлек юлдаш, терәк булып, ярдәмче булып, матур гомер кичерегез. Менә бу сүзләр бик мөһим икән. Һәм инде чыннан да никахлашып яшәүне өндибез, никахлашыйк җәмәгать, никахладан гаилә курудан җәмәгать. Инде Аллаһ Субхаһу тәала безгә күп кенә дөньяның рәхмәтләрен, нигъмәтләрен ача. Һәм инде шушы никахлашып, матур гомер кичергәннәр соң аның җимешләрен дә күрербез. Дөньялыгыбызда да, ахиратыбызда аларны күреп сөенербез. Һәм инде чыннан да никах ул бик күркәм бер инде тормышның бер рәвеше, шуңа күрә без аңа чакырабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям никахлашыгыз, никахлашу безнең сөннәтебез диде бит. Шуңа күрә без инде шушы никах сакларга, гомумән инде безнең гади халык теленә күчергәндә гаиләләребезне саклап, матур гаиләләр корып, матур гомер кичәргә тиешбез. Һәм дә инде бу чыннан да динебезнең күркәм бер кануны, бер тәртибедер. Һәм инде шуны телисем килә. Инде никахларыбызга Аллаһ Тәала булган гаиләләребезгә төзеклек бирсен, шулай бит ныклык бирсен, бер-беребезгә яр булып, гомерлек яр булып яшәргә Аллаһ насыйп итсен. Инде никахлашмыйча яки әле үзләренең сайлауларын бу минем ирем, бу минем хатыным дип таба алмыйча йөрүчеләргә Аллаһ Тәала табырга насыйп итсен. Инде шулай бит инде хәерле бер-берләрен табып, матур гаиләләр корып, тормышның рәхәтен күреп, Аллаһ биргән нигъмәтләрне күреп, сөенешеп яшәргә язсын бөтенебезгә. Амин. Амин, шулай булсын. Шуннан да бик күп инде кардәшләребез менә әле таба алмадым, яки әле вакыт җитмәгәндер дип, яки менә таба алмыйм һәм борчылам дип әйтүчеләр бар. Инде Раббыбыз Аллаһ һәрберегезгә дә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле никахлар бирсә иде. Шуннан да амин. Инде сез менә ике аспектны карап киттегез. Берсе бер-берсенә иптәш, менә икесе арасында дип әйтик инде. Мөнәсәбәтләр икенче зур мәсьәлә гаиләнең балалары дип әйттегез. Әлхәмдүлилләһ, шуннан да бик шундый ике зур аспект. Бүгенге көндә бит әле кемнәрдер 8-9 ел анда никахта, ләкин балалары юк. Хәзер тагын бер шундый начар тенденция киреп китте, child free. Теге без балалардан азат дигәнне белмәм инде, теге мондый кешеләргә бәлки аерым бер тапшыру әзерләрбез, балаларның әһәмияте, гаилә коруның әһәмияте дигәндәй. Иншалла, шуннан да менә сез сөйләгән саен инде гаилә мәсьәләсе бик тирән мәсьәлә икән аңлашыла. Моның турында инде Хозур ТВ каналында аерым дәресләр дә бар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татар телендә, рус телендә карап, инде үзебезнең гаиләбезне тагын да ныгытыйк. Хәзрәт, инде менә килеп ишкән сорауларның беренчесе, бераз авыррак сорау. Кеше хәбәрсез югалса, инде никахлы гаиләдә шулан берсе югалса, яки хатын, яки ир, никах таркаламы дип сорау бирәләр. Иң беренче сорыйсым килә инде Аллаһ Раббыбыздан, никахларыбыз төзек булып менә мондый төрле хәвеф-хәтерләр яки кешенең мәгънәсезлеге сәбәбендә шушы никахларыбызга авырлык килмәсен. Иншалла, матур гомер кичерик. Чыннан да бу бик зур мәсьәлә, һәм инде моны мин нинди яктан аңларга дигәндә инде әйтәсем килә, искә төшерик әле үзебезнең әбиләребезне. Менә кемнәр сугыш чорыннан соң, инде бөек ватан сугышын хәтерлибез бөтенебездә, 41 һәм 45 елларда, һәм иннән соң да 46 елларда да барбер бит инде хезмәттә калган, хәрби хезмәттә калган дип саналган. Инде әмма ләкин без беләбез, менә мин үзем авылда тәрбияләнгән һәм инде гомумән татар халкында шундый бер әйбер бар иде, бер никах ул гомерлек. Һәм мин моны чыннан да бик бу матур, дөрес аңлау, тормышны аңлау дип әйтер идем. Асылда шулай бит, ягъни без бер никахлашканбыз икән, шул никахыбызны кыямәткә кадәр инде саклап, бер-беребезгә хыянат кылмыйча, шулай бит матур яшәргә тырышсак иде. Һәм инде чыннан да әбиләребез дә бит үзләренең бабайларыбызны сугышта югалткан соң да алар инде ышанганнар, ул кайтыр әле. Ул кайтыр, без бергә булырбыз, шушы балаларыбыз бергә тәрбияләрбез. Ягъни алар шушы никахларын саклаганнар. Ягъни булган тормышның төрле хәлләре, авыр вакытларда алар бит теге тол хатын булган, шулай бит туллык бит инде ул бик
авыр, шулай бит менә кем сугыш чорыннан соң үскән балалар аны бик яхшы белә, ятимлектә, толлыкта, тиян бабайларсыз, ягъни үскән кешеләр буны бик аңлый. Шуңа күрә монда төп мәсьәлә асылда никахны саклау ул кирәктер. Шушы никахыбызга тугры булып калу кирәктер. Һәм инде монда әгәр дә фикъ ягыннан дип әйтик, ягъни шәргый яктан карасак, инде чыннан да Ханафи мазхабында безнең әйтеләнәсе, инде никах бозыла бары тик кешенең бер-берсенә карата никахны бозу белән, мәсәлән, мин талак кылдым дип, яки хатын кызың инде ниндидер бер җитди сәбәпләр белән үзенең иреннән никахтан шушы талакны сорап алу белән казый аркылы никах бозыла дибез. Башка бер чиракта никах бозылмый. Бары тик үлем белән генә. Ягъни кемнең дә булса үлеме белән. Һәм бу чиракта әгәр дә кеше югалган икән, аның үлем хәбәре турында инде хәбәр без белмибез икән, һәм инде бөтен чыганаклардан бу безгә мәгълүм түгел икән, бу никахта, бу никах саклана дибез, һәм инде хәтта инде галимнәрбез, кайбер галимнәрбез катырак әйтә, бу никах хәтта инде гомерлеккә, гомер ахырына кадәр инде саклана, әгәр дәген бу кешенең үлеме турында без бер нинди мәгълүмат ала алмасак. Һәм инде бу очракта яңадан да ишкәре кирип китик, җәмәгать тормышта төрле шә булырга мөмкин. Ягъни хәбәрсез югалуны без асылда аңлыйбыз, кеше теге үз теләге белән югалу түгел. Шулай бит инде кеше Аллам сакласын, менә хәзер вакытта Аллаһ Тәала ярдәм бирсен. Хәрби хезмәттә булган егетләребез бар, шулай бит аларның гаиләләре, ягъни кеше үзеннән үзе югалам дип китмәгән. Шулай бит бу инде тормышның Аллаһның тәкъдире язган, шулай төрле сәбәпләр аркасында югалган. Әмма ләкин хәзер вакытта менә шушы бәндәдә әхлакый тәрбияләр аз булу сәбәпле, яки намаса кеше шушы никах мәсьәләсен бик өстен генә карау сәбәпле кайберәүләр нияте белән югала. Ягъни асылда ул югалам дип югала. Шулай бит бу очраклардан нишләргә. Чыннан да бу очрак бик тә инде күңелне борчый. Шулай бит чөнки бигрәк тә ул мәсәлән хатын кызларыбыз ягыннан. Шулай бит инде чөнки хатын кызлар бала таба, ул баланы үстерергә кирәк, тәрбияләргә кирәк. Һәм инде әйтәбез, хатын кызга үзенә генә матди яктан да, баланы рухи яктан да тәрбияләү бик авыр. Бик авыр. Шулай бит әгәр дә аның әтисе инде асылда нияте белән югала икән, бу чиракта нишләргә дибез? Бу чиракта шәригатыбыз әйтә, бу никахны без инде казыйлар, ягъни без мөрәҗәгать итәрәк кушабыз үзебезнең имамнарыбызга, кайсы җирлектә без яшибез. Инде имамнарыбыз моны карап казыйлар белән бергәләшеп, инде бер чыгу юлын күрсәтерләр. Һәм инде болай шулай эшләргә дә кирәк. Бу очракта, ягъни без әйтәбез, әгәр дә инде кеше асылда бу никахтан качып югала икән дип әйтик, яки монда инде әйтеп кенә булмый, төрле асылда бу югалу аның нияте белән башкарыла икән, бу очракта без инде казыйларыбызга мөрәҗәгать итеп, ягъни бу мәсьәләне хәл итәргә инде тырышсак иде. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәала никахларыбызны төзек кылсын, һәм инде асылда инде сүземне йомгаклап әйтәсем килә, никах ул укыла, безнең менә халкыбызда әйтелгәнчә, никах ул гомерлек. Шуңа күрә шу никахларыбыз ул гомерлеккә кала дибез, әмма ләкин инде әйтеп торабыз, сораулар яки мәсәлән тормыш иткәндә авырлыклар кисә, бу очракта инде казыйларыбызга инде мөрәҗәгать итеп, имамнарыбызга мөрәҗәгать итеп, бу мәсьәләне хәл итәргә тырышабыз. Әмма ләкин асылда никах ул гомерлек. Һәм шушы бирелгән вәгъдәләребезне, бирелгән әйтелгән вәгъдәләребезне без саклыйбыз һәм сакларга тырышабыз. Алайса, алдагы сорау бик тә урынлы, хәзрәт. Монда безгә тамашачыларыбыз ирештергән бер сорауда, мутаа вакытлы никах исламда рөхсәт ителәме? Аның исеме бар икән, инде мутаа дип атала торган исеме бар икән, димәк ул бар дигән әйбер бит, ләкин ул динебездә бармы? Менә шундый сорау килгән. Асылда бу мәсьәләне инде без әйтәбез, юк, бу инде һич тә кирәкле безнең җәмгыятебездә, гомумән бездә бу кабул ителгән әйбер түгел. Ничек син кемнедер вакытлыча кулланырга гына, тормыш итәргә генә алып торган кебек, шулай бит. Әмма ләкин син бай бердән инде күңелең төшкәч, яки янда башыңа нәрсә сокты, шуннан соң инде син бу килешүеңне, шушы тормыш итүеңне инде кисәк кенә ташла да, инде Аллам сакласын, кешенең бит тормышын һәрберебезнең гомер берәү генә, шулай бит исәнлегебез дә берәү генә. Шуңа күрә биргән гомеребезне инде ямсызламыйк, ямсызламыйк, киресенчә матурлык. Шуңа күрә без әйтәбез, вакытлыча асылда ир дә, хатын да, асылда мин шушы ирем белән, хатыным белән вакытлыча гына никахлашам дип ниятләп
никах құру динебез тарафынан кабул ителмәгән һәм мондый никах дөрес булмый дибез. Шуңа күрә дә инде вакытлыча никах турында башыбызга да кертеп уйлап бу инде кайбер халыкта әйтүчеләр бар. Хәзрәт бу инде начарлыкның дин ягыннан рөхсәт итәргә тырышучылар шулай эшләргә тырыша дибез. Һәм инде чыннан да ул булай. Шулай дип җавап бирәбез. Кемдер әйтер? Менә китапларда бар бит. Анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында ничектер булгандыр бит, менә булган дип әйтәләр анда дип әйтсәк тәген Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзе шушыны әйтте. Бу бер тукталды диде. Һәм инде шушы бәйберне Пәйгамбәрбез безгә аңлатты. Ягъни ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям дин килде бит бер көндә түгел. Шулай бит. Ул Пәйгамбәрлекне 23 ел буе аңлатты. Ягъни кайбер мәсьәләләргә Аллаһтан әмер килмичә бу әйберләр туктатылмады. Бу әйбер гарәпләр тарафыннан кабул ителгән әйбер иде. Ул бар иде. Ягъни никахка шундый салкын карап бүген өйләндем, иртәгә аердым. Шулай бит инде яки вакытлыча ул гарәпләр арасында бик таралган иде. Әмма ләкин кайбер мәсьәләләрне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһның әмере белән инде кайбер әйберләрне вакыты белән Аллаһтан әмер килү белән тыйды яки дә маса битерде. Шуңа күрә без әйтәбез, шушы вакытлыча никах инде хәттәдер кайдадыр без китапларда ул булган дип күрсәк тә без аны әйтәбез, бу инде алынган, бетерелгән һәм инде динебез тарафыннан инде булмаган, булдыра без аны эшли алмаган эш дип әйтәбез. Һәм инде вакытлыча никах ул динебездә юктыр. Шуңа күрә вакытлыча кылмыйк, дәвамлы итеп калыйк, иншалла, Аллаһ Тәала кабул итсен. Амин, шулай булсын. Инде алдагы сорау, мәхр өчен сәяхәт сырарга ярыймы дилгән. Мәхр безнең. Әйдәгез башта карагыз, нәрсә ул мәхр? Мәхр мен инде үзем никах укыган вакытта да бик гади генә аңлатырга тырышам. Мәйтәм, без җегетләр, ирләр, шулай бит. Аллаһ Субхаһу Тәала безгә Куръанда әйткән. Нәрсә дигән? Никах вакытында хатыныгыз шушы дөньялыктан матди булган нәрсә сораса бир. Безгә Аллаһ шулай кушкан димен. Бу нәрсә? Чөнки Аллаһ Субхаһу Тәала моның хикмәтләре бик күптер. Бер хикмәте менә Аллаһ Субхаһу Тәала тормыш иткән вакытта да безгә ирләргә аңлата. Тормыштан булган матди әйберләрне булдырып сөендерегез үзегезне, гаиләгезне, иң беренче хатыннарыгызны шушылай рәвештә сөендереп, матур итеп яшәгез дип Аллаһ Субхаһу Тәала безгә никахның башыннан аңлатып куя. Ягъни безгә мәхр бирүне шарт итеп куйды. Ягъни бу нәрсәне аңлата? Кемдер әйтер, хәзрәт, без бит инде дөнья өчен өйләнмибез. Менә дөнья гына кайтарып, алхамдулилlah, иртә белән торгач нишисебез килә, чәй эчәсе килә. Чәй бит матди әйбер, аш исебез килә, ул бит матди әйбер, киенәсебез килә, ул бит матди әйбер. Һәм инде шуннан да безгә инде без әйтәбез, никах вакытында ирләр тарафыннан хатын-кызларга бирелә торган ул шушы матди яктан билгеләнгән бер мәхр бирү динебезнең бер шарты. Һәм инде аның хикмәтләре күптер. Ирнең дә булдыклылыгы тикшерелә, шушы дөньялыкта хатынына дөньялыкта сораган вакытында дип әйтик, тормыш иткән вакытта бирә аламы? Һәм инде икенче яктан хатын-кызның да нәфселеге шушы әйберне риза булып кабул итә алуы, ягъни нәрсә әйтүе, нәрсә. Монда инде хикмәтләре бик күптер. Шуңа күрә инде без әйтәбез, чыннан да мәхр ул безнең никахыбызның бер шарты. Һәм инде аның матур итеп хикмәтле якларын эзлик. Менә мин үзем шулай никах укыган вакытта да әйтәм, инде күп очракта хәзрәт бер-беребезне яратырга дип әйтәм мин аңа ди. Менә гомер буе мине яратсын ди. Яки гомер буе мине тәэмин итсен ди. Әйтәм, алхамдулилlah, инде ул өйләнә икән, кияүгә чыгасын икән, син аны яратам, якын итәм, гомер буе ир булам дип инде син бит инде никах вакытында әйтәсең, моны син инде ничек мәхр итеп куясың? Син бит инде бу син булырга тиеш. Бу бит син бурычың дибез. Ничек инде син менә әле мәхргә дә кертә. Мәхр ул менә шушы син мин хәерле ир булам, хәерле хатын булам, яхшы ата, яхшы ана булганнан соң өстәп менә шушы дөньяның бер матурлыгында инде бирәм дип аңлатырга тырышабыз. Һәм инде шулай ук халкыбызда булган мәхрнең бер күңелле ягын әйтәсем килә, хикмәтле ягын. Һәрбер халык, һәрбер кеше бу әйбердән хикмәт эзләсә таба. Һәм безнең халкыбызда ул шулай булган, әтиләребез, әниләребезгә биргән шушы мәхр бүләген хатын-кыз үзендә саклап, ул аны кызына бүләк иткән, кызы онығына. Һәм хәзерге вакытта да мин бу әйберләрне кайбер гаиләләрдә күрәм, ягъни менә бу әнисенең кызына биреләтән белә. Ул аны бары кызына бирә. Һәм мин аның бер хикмәте, менә бу минем әтиң белән никахлашкан вакытта бирелгән бу шушы бүләк, әтиңнең бүләге бу.
Бу безнең никахыбызның бүләк, ул үзенә күрә бик кыйммәтле булган. Ул бер үзенә күрә бер дәрәҗәле булган. Хәтта аны кайсы кызыңа бирү турында, мәсәлән, мин кайбер гаиләләрдә бар, шушы кайсы кызга биреләсе икәнен дә әле кызлар арасында бер ярыш булган. Шуның өчен ки әнинең шушы никах бүләге, мәһр бүләге дип. Шуңа күрә инде мәһр бүләге ул инде динебездә никахның бер шарты, һәм инде аның хикмәтле яклары бик күптер. Шуңа күрә излик, шушы хикмәтен излик, аны мәгънәле итик. Һәм аны күркәм итик. Һәм инде менә сорауга килгәндә, сәяхәт сорала аламы дип. Бу тәгаенләргә тиеш. Шулай бит, ягъни монда төгәллек булырга тиеш. Сәяхәт ул нәрсә? Моннан, мәсәлән, Казаннан Биектауга яки Яшел Үзәнгә баруда сәяхәт булырга мөмкин. Бу да сәяхәт, шулай бит, ул да сәфәр. Кемдер өчен шулай бит. Яки инде әгәр дә шәргый кануннардан карасак, 80-90 километр чыгу ул сәфәр. Сәяхәт ярар, инде монда Биектау белән булмас. Ярак карак китсәк, мәсәлән, шулай бит, ашыга кайтып китсәк, мен сәфәр. Ярар, мин сәмә ашыга кайтып килдем бит. Менә бу минем мәһрем булсын дип. Әмма ләкин монда тәгаенләү тиеш була. Ягъни мәсәлән, әгәр дә бик күркәм дип әйтик инде, сөйнечле, менә кайбер вакытта никах вакытында ишетергә туры килә, хаҗ гамәлләрен мәсәлән мәһр итеп куела. Бу алхамдулилlah үзенә күрә бер, әгәр дә алар шул кабул иткәннәр икән, бу бик күркәм. Кемдер гомрә, кемдер мәсәлән нинди дә булса башка динебез тарафыннан рөхсәт ителгән. Шулай монда, шулай ук әле дин тарафыннан кабул ителгән сәфәр, сәяхәт турында да күз алырга кирәк. Шулай бит, әгәр дә ул гөнаһлыга итсә икән, монда инде карарга кирәк. Тыелган сәфәр дә бар, әмма ләкин инде бу мәсьәләдә тәгаенләү. Ягъни кайда, ничек, кайда парам дип, кайда алып баруны өмет итәсең, инде иреңә моны никах вакытында тәгаенләү тиеш буладыр. Ул ниндидер бер гомум рәвештә генә калырга тиеш түгел. Чөнки гомум рәвештә калуның хикмәте нәрсәдә? Син бит сораган әйберне ирең бирмәгән булып чыга. Ягъни ул син әйтер, менә ашыга кайтып килдем, сәфәр булды, әмма ләкин син моны теләмәдең. Ягъни бу мәсьәләдә инде шуңа күрә тәгаенләү булса дөрес була дип әйтәбез. Һәм инде кайдадыр бу шулай эшләнә икән, хикмәт, инде монда бер дә зыян юк. Шулай бит, мәсәлән, той сәфәре дип әйтелә, хәзер шулай бит инде. Ансын да иншалла, әгәр дә инде ул үзара кабул ителгән икән, без инде моны дөрес түгел димибез. Бу кабул ителгән, әмма ләкин тәгаенләү, ачыклау, төгәл итеп әйтү кирәк кенә буладыр. Инде алдагы сорау, шуннан да менә мәһр темасыннан соң безнең вали темасы гадәттә сүзгә карап бит инде никах укыганда, монда да мөхәррирләре бер шундый сорауны куйганнар. Кайсы чиракта ата-ана өйләнергә каршы була ала? Алар урынына башка шаһидләрне чакырып, аларның хәйр фатихасын алмыйча гына өйләнергә ярыймы әтиянинең дип әйтик инде. Хәзрәт, гомумән икегә бүлсәк була сорауны. Беренче чиракта менә бу никах вакытында, кешенең яңа гаилә кору вакытында әти-әниләрнең фатихасын алуның мөһимлеге, әһәмияте. Ул безнең инде динебез ягыннан да, ул безнең горефебез ягыннан да, ничек инде ул теге әти-әнисез. Икенче чирак, менә әгәр дә әти-әниләр никахта катнашмасалар, яки алар ничектер каршы булсалар, нинди генә сәбәпләр булмаска мөмкин, бик күп сәбәпләр була мөмкин. Инде менә бу мәсьәләне дә карап китсәк иде. Бик җитди сорау. Һәм инде күп кенә вакытта яшьләребезгә, гомумән өйләнүчеләргә, никах, гаилә коручыларга бу мәсьәләгә бик аңлы рәвештә, җитди рәвештә карауларын мин сорар идем. Беренчедән башлыйк ярактан. Бар ата-ана хакы дигән әйбер динебездә. Һәм тормышта бар бәрәкәт дигән әйбер. Ата-ананың ризалыгын алу, ата-ананың хәйр фатихасын алу, ул тормышның бәрәкәте дип килә. Ягъни син уйлыйсың, бергә берне кушкач ике була. Бергә берне кушып куясың да ике булган кебек була. Әмма ләкин тормышта җәмәгать, әгәр дә тормышның бәрәкәте булмаса, бергә берне кушкач ноль яки минус табыга китәргә мөмкин. Шуңа күрә бу әйберләрне онытмасак иде. Һәм инде шуңа күрә тормыш иткән вакытыбызда инде гаилә корабызмы, эш башлыйбызмы, нәрсә генә эшләсәк тә, ата-ананың хәйр фатихасы дигән сүзне онытмаска җәмәгать. Менә бу әйбергә бик игътибарлы булырга кирәк. Ягъни кайбер вакытта уйлыйсың, менә тормышта ни өчен? Пәйгамбәребезгә дә бит килгән, шулай бит. Нишләп менә тормышта бәрәкәтем юк? Ата-анаңа бар, ризалыгын ал. Ата-анаңа барып кил, әниң исәнме? Исән.
бар, сора ризалыгын. Ягъни монда ризалык дигәч, кайбер вакытта кайбер ата-аналар инде ниндидер бер кирилеккә күчәләр. Шулай бит инде менә балаларым минем бөтен әйбердә дә инде шушы миндән ризалык алырга кирәк була дип, кайбер ата-аналар ниндидер динебездә кушылмаган рәвештә каршы килү яки инде хәйр-фатиха бирмәүгә кайтарып калдыралар. Инде бу да дөрес түгел җәмәгать. Шуңа күрә ата-аналарыбызга да инде олы кешеләр безгә кемнәр балалар үстерә, балаларыбызга хәйр-фатиха биргәндә уйла, әйне туктале, син бит бу шушы балаң белән ниндидер бер хәйр-фатихасыз яшәүдән син дә бер әйбер алмыйсың. Балаң да бер әйбер алмый. Ягъни шушы мөгамәләне дөрес корырга кирәк. Без инде монда балаларга да әйтер идек. Ата-анагыз белән киңәштә булу, ата-аналарыгызның ризалыгын, хәйр-фатихасын алу, тормыш иткән вакытта гомумән кирәк. Һәм инде шулай ук ата-аналарга да кемнәр балалар үстерә әйтергә кирәк. Балаңа инде хәйр-фатиханы бирергә тырыш. Дуа кылырга тырыш. Балаңа кылган дуа, шушы хәйр-фатихасы ул аның тормышында матур яшәүенә бик зур бер сәбәп була. Һәм никахта безнең әйтәбез Абу Ханифа мазһабы буенча вали шарт түгел дип. Шушы әйберне күпләр инде хәтта динне бик сай аңлаучылар яки шушы динебезне бик сай караучылар әйтәр, менә ул дөрес түгел, менә инде муллалар, имамнар алар менә дөрес кирәк түгел дип кенә әйтәләр дә, инде юк җәмәгать. Динебездә Абу Ханифа мазһабында вали дип әйтик, шушы ата-ана инде бит инде шулай бит инде вали опекун русча дип әйтәбез. Аның хәйр-фатихасы ризалыгы шарт булмаса да, ул тиеш әйбер. Ягъни без әйтәбез, никах ансыз дөрес булмый дип әйтмәйбез, чөнки төрле хәл булырга мөмкин. Ата-ана булучы бар, ата-анасыз каядыр булмаучы бар. Шуңа күрә монда төрле кияүдә булган, кияүдә булмаган, моңарча гаилә корган, ягъни тормыш ул бер кырлыгына түгел. Шуңа күрә без әйтәбез, бу тиеш. Бу чыннан да ата-ананың хәйр-фатихасы белән без инде тормышларыбызны башларга тиеш. Инде шулай бит, әгәр дә кыз кеше кияүгә чыга икән, динебездә бар әле бер әйбер, ата-ана опекун дип әйтик, шушы никахны туктата ала. Ягъни туктата ала, ничә итеп, әгәр дәген ул булачак шушы кызының ире аңа яр булмаса. Менә бу араб телендә кафаату. Ягъни кафаа ул аңа яр булырга тиеш. Ягъни ул аны кайсы яктан яр булырга тиеш? Дөньяда тоткан иҗтимагый, менә ул җәмгыятьтә тоткан урыны белән, малы белән, нәселе белән ул кыз белән егет алар тиң яр булырга тиеш. Ягъни моны ничек аңларга кирәк? Менә җәмәгать әгәр дәген ани туктатала никахны, шулай бит. Әгәр дә кыз кеше үзенең иҗтимагый урыны бик зур. Шулай бит. Ул мәсәлән кайда нәрсә әйтсә үтиләр. Шулай бит инде. Һәм бу ничек килеп чыга? Әгәр дә ир кеше инде иҗтимагый урын, ул начар кеше түгел. Ире бик яхшы, булачак ире бик яхшы. Әмма ләкин иренең сүзе үтми. Мәсәлән, тормыш иткәч шулай бөтен кеше дә бит инде көмәкле иҗтимагый дәрәҗәдә бер булмый. Әмма ләкин ул бит хәзер хатынына сүз әйтә алмый торган булып чыга. Хатынына син намаз укы дип әйтә икән, ураза тот дип әйтә икән, хатының әйтә, хәзер мин сиңа аңлатам ди, кемгә нәрсә әйтәсен дип. Бу шаракта ди. Бу инде бер мисал гына, шулай бит. Инде әти-әниләр әгәр дә үзенең кызына, әгәр дә тормыш иптәше яр тиң түгел икән, бу никахны инде хәтта туктату алуда туктата алады. Шуңа күрә, әмма ләкин әгәр дә мәсәлән безнең никахлар укыла. Кайбер вакытта ата-ана олы яшьтә булу сәбәпле, мәсәлән никахка килә алмый. Һәм инде шулай ук мин мәсәлән шәхсән үзем никахка килгәч, мәсәлән яки алдан язылырга килгәч, мин һәрвакыт сорыйм, әти-әниләр исән саумы? Әти-әниләр бар, алхамдулилlah. Килә алалармы? Килә алмыйм дисәләр, мин шалтыратам. Менә шәхсән шалтыратам, әйтәм, менә шул, беләсезме, кызыгыз менә минем янда басып тора, яки янда менә никахка дип килделәр. Беләсезме, ул кияүгә чыга. Әйдәгез шушы никахка кызыгызга инде хәйр-фатихасын бирегез. Бирегез, чөнки бит алар тормыш коралар, аларның матур рәхәт тормыш яшәсәләр килә. Шуңа күрә без инде әйтәбез, әйдәгез бирегез. Һәм инде шулай эшләнсә, бу бик матур. Һәм дингә төгәл рәвештә туры килгән дип әйтер идек. Әмма ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында әти-әни, мәсәлән, кеше бит
никахлашасы кирәк шулай бит, тормыш итәргә башларга кирәк шулай бит. Чыннан да тиң дә яр да булырга мөмкин. Әмма ләкин ата-ана кайдадыр бирә алмаска. Ягъни гади генә икән юк ул, мәсәлән шулай бит. Асылда без бу никахны дөрес түгел дип әйтмибез. Без моңа чакырмыйбыз. Әмма ләкин бу никахны без бу никах дөрес түгел, сез ирхам хатын түгел дип әйтә алмыйбыз, хакыбыз юк. Чөнки Абу Ханифа хәзрәтләре һәм инде галимнәрбез әйтә, бу никах дөрес була. Чыннан да асылда бу никах дөрес була. Хәтта мин күп очракта әйтәм, кайдадыр хәбәргә чыгып булмаса, мин әйтәм, менә сезгә никахтан соң бер эш йөклим әле. Нинди эш? Менә хәзер кайдадыр ата-анагызга барасыз, кайтасызмы, очасызмы? Анда минем теге тырышыгыз, барасыз да менә парлашып, барып, аның хәйр дуасын алып киләсез. Бу үзенә күрә бер күркәм эш булыр иде. Һәм инде менә бу сорауга килгәндә, ниндидер бер менә гади генә әйткәндә, бу мәсьәләгә мин үзем гомумән кешеләрне куып чыгару, мәчеткә килмәгез, никах укымыйбыз дигән мәсьәләдән түгел, әмма ләкин кешеләрне бу очракта бу эшкә гадәтләнмәскә тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм. Чыннан да бу никахны шушында бер гади генә кирәкмәгән, ниндидер бер җиңел, җитди булмаган эш итеп калдырга кирәк түгел дип уйлыйм. Чөнки бу мәсьәлә матур үтсен. Ул бер ничектер бер бәйрәмчә үтсен. Мин аны һәрвакыт бәйрәм итегез, бәйрәмчә үткәрегез, чакырыгыз. Әйдә ди, бүген килә алмый, идагы иртәгә көтеп торыгыз, сабыр итегез, үткәрегез аны шундый җитди итеп. Чөнки бит тормыш башлау. Тормышта төрле хәл. Әмма ләкин инде мәсәлән, мәчеткә киләләр икән, бу мәсьәләдә мәсәлән шаһитлар, алар шаһитларның үз урыны. Алар кыз кеше өчен беренчектә вали була алмаска мөмкиндер. Алар аны җаваплы түгел. Алар аны үстермәгән, ул кызны ашатмаган, шәтмәгән, тәрбияләмәгән. Шуңа күрә бу чиракта шаһитның үз урыны. Аның инде монда ул ничектер мин каяндыр бергә укыган, бер көн, 3 көн белгән кешене ертеп килдем дә, ул шаһит булды. Ул минем өчен җавап бирә дип әйтү бу мәгънәсезлек. Шуңа күрә без инде әйтәбез, шушы никахларыбызны дөрес итеп җиренә җиткереп үтәсәк, инде тормышларыбыз да матуррак, хәерлерәк булыр дип инде әйтәбез. Шуңа күрә бу очракта әгәр дә ата-ана ниндидер бер сәбәпләр, җитди сәбәпләр аркасында үзенең хәйр фатихасын шушы никах вакытында бирә алмый яки да маса әйтә алмый икән, бу никах дөрес түгел дип әйтмибез. Әмма ләкин инде чакырасыбыз килә, халкыбызны инде никахка җитди карап, аны матур итеп җиренә җиткереп үткәрү ягында инде без әйтәсебез килә. Шуңа күрә дә менә алдагы сораулар белән дә бәйләп әйтәсем килә. Кайбер вакытта безнең яшь кызларыбызны, татар кызларын шулай бит, тормыш итә башларын әйләндереп, шулай бит инде дип әйтәсем килә. Кайдадыр үзе дә аңлап җиткерми, шулай бит. Инде мәчеткә килеп тиз генә, ягъни тиз генә әйдә никах укып алыйк әле, тиз генә. Хәзрәт менә нишәп әйдә иртәгә. Юк, менә бүген, менә бер көн түзүдән әлләсе айырмый, шулай бит ярар, бүген булмасын, иртәгә булсын. Аннан әлләсе үзгәрмәй бит, ул никахны ашыктыру, кемдер әйтә. Менә дип Пәйгамбәрбез әйткән никахны ашыктыру дигән. Ашыктыру ул бер көн, бер сәгать ашыктыру дип күз алдында кителми. Ә монда инде тапкансың икән, никахка бар, никахка юнәл, никах курырга тырыш дигән мәгънәдә аңларга кирәк. Аны теге никахны ашыктыру дигән сез бүген таптың да, урамда күрдең дә, әйдә кирдек, никах кылдык дигән мәгънәдә ашыктыру дип аңламаска кирәк. Шуңа күрә җиренә җиткереп эшләсәк, тормышларыбыз матур булыр, тәртипле булыр. Шуннан да инде мәчеткә кереп, никах укытып чыгу, мәчеткә кереп, дуга укытып кына чыгу түгел, һәм бигрәк тә инде мәсәлән, менә сез әйттегез, мәчеткә кереп, әйдә тиз генә никах укыту белән, инде туганнар белән җыелышып, мәчеттә булсын, өйдә булсын, зур матур никахлар, инде кешеләр дә күрә, туганнар да күрә, никах үткәрү, монда инде кешенең әлбәттә ниятен күрсәтә, ничегрәк теге тиз генә кереп никах укытып чыгу, һәм инде менә матур никах. Һәм гомумән хәзрәт, менә сез бит инде үзегезнең мәчеттә практикада еш буладыр. Кайда күбрәк укыту яклы һәм кайда күбрәк укыталар? Мәчеттәме, идәме? Һәм идә укытуның бәхете, бәрәкәте аның бит гомумән икенче төрле. Бер кайда язылмаган бит мәчеттә укытыгыз дип. Киресенчә, идә укыту хәерлерәк тә, күңеллерәк тә түгелме? Шуннан да бу мәсьәләдә никах кайда укытылу шарт итеп куелмаган. Син аны гади генә әйткәндә, хәтта урамда җыелып укытсаң да дөрес булмый дигән бу инде мондый мәгънәсезлеккә чакыру түгел. Асылын аңлату. Шуннан да мәчеттә идә укылу мәсьәләсендә динебез катгый бер шарт куймаган. Әмма
Мин әйтәсем килә халкыбызда шушы өйдә үткәрү, кызның өендә үткәрү, ул ничек җитдилек өстәгән, җаваплылык өстәгән. Ягъни син инде кызның әтисе янына, туганнары янына килеп, аның өенә килеп, никах укыты белән тиз генә бер кеше белмәгән, хәзрәт тине беренче тапкыр күргән итеп кенә тиз генә мәчеткә кереп уку белән аермасы бик зур. Әйе, без мәчеттә укытылуга бер дә каршы түгел. Алхамдулилlah, мәчеттә дә укыйбыз, өйдә дә укыйбыз. Әмма ләкин бер юлы шушы никахның җитдилеген, аның матурлыгын күрсәтә торган әйбер, бергә җыелышып, өебездә әти-әниләр, туганнар янында ул җаваплылыкны да арттырып, матур итеп үткәрсәк, анда да бик зур матурлык була. Шуңа күрә инде без әйтәбез, нәрсә шушы эшне матуррак, тәртиплерәк итеп башкаруга алып бара икән, шул эшне эшлик. Мәчеттә икән, мәчеттә. Әмма ләкин менә безнең әби-бабайларыбыз, татар халкында гариф шундый иде, тәртип, кызның өендә никах укытып кияүгә бирү иде. Шуңа күрә мөмкин бу әйбер әби-бабайларыбыз аны гади генә эшләмәгәннәр, шушы җаваплылыкны, җитдилекне күрсәтер өчендер. Шунда өйләребез инде ул шундый җанлы бер гыйбадәт урыны, менә шундый күркәм бәйрәмнәр урыны, никах булсын, аннан соң менә бәби туйлары башланыр иншаллаһ, туган көннәр, тагын башкалары. Шундый җанлы бер урын булса иде, туганнар күрешә торган урын булса иде, әлхәмдүлилләһ, гыйбадәт урыны булса иде. Инде хәзрәт, шуннан да менә вакытыбыз чыкты, ни кызганыч. Сезгә инде бүген шушы матур темада тагын да ямьләндереп аңлатканыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Саубуллашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Ленар кардаш, хөрмәтле тамашачылар. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, Аллаһның рәхмәте, Аллаһның бәрәкәте булсын барчаларыбызга. Амин шабыз. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирыбыз ахырына якынлаша инде. Исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Дин Ислам мәчетенең имам хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллин иде кунакта. Һәм инде әлбәттә Раббыбыз Алла аңа тагын да гыйлемнәрен алып, өстәп шушында килеп үзенең гыйлем закатларын чыгарырга насыйп итсә иде. Саубуллашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.